Читаем на татарском с Эйдә онлайн. Каюм Насырый Әбүғалисина. Беренче өлеш. Бырын заманда Бохара шәһәре янындагы бер авылда бер ир белән хатын яшиләр иде. Көннәрдән бер көнне буларның игезәк ир балалары туды. Ата белән ана бик шатландылар. Балаларның берсенә Әбүғалисина, икенчесенә Әбелхарис дип исем бирделәр. Айлар, еллар үтте, балалар 4 яшькә җиттеләр. Аларны мәктәпкә укырга бирделәр. Әбүғалисина үзенең үткенлеге, зирәклеге белән башка балалардан аерылып тора иде. Әбелхарис Әбүғалисина белән игезәк булса да, зирәклек ягыннан туганы шикелле үк түгел иде. Әбүғалисина бик яхшы укый, укытучы ни генә әйтсә дә, бик тиз аңлап ала, белгәнен бердә онытмый иде. Шулай ук ул үзе дә китаплар укуга бирелде. Шуңа күрә бик күп нәрсәләр белде. 12 яшендә Әбүғалисина инде бик күпне белүче гыйлем иясе булды. Төрле фәннәрдән үзе дә башкаларны укыта башлады. Үзеннән зуррак балалар аннан дәрес алдылар. Тагын берничә ел үтеп китте. Әбүғалисина зур галим булып җитте. Бохара тирәсендә аңа тиң кеше калмады. Ләкин ул тагын да тирәнрәк белем алырга теләде. Туганы Әбелхарис белән бергәләп еракларга китәргә уйладылар. Ата белән ана аларның яхшы теләкләренә каршы килмәделәр. Теләгән җирләрегезгә барыгыз, дөнья күрегез, белем алыгыз, халыкка файдалы кешеләр булыгыз, диделәр. Ике туган юлга чыкты. Көн бардылар, төн бардылар, күп юллар үттеләр, бер шәһәргә барып керделәр. Бер җирдә бик күп халык җыелган, уртада бер кеше булай дип кычкыра иде. Тыңлагыз, ишетми калмагыз. Иртәгә мәгарә ишеге ачыла. Кирип карарга теләсәгез, белем алырга теләсәгез, әзер торыгыз. Ләкин шуны аңлагыз, мәгарәдән китап алып чыгарга яки андагы белемнәрне кәгазьгә күчереп алырга рөхсәт ителми. Әбүғалисина да, Әбелхарис та бу хәбәр белән бик кызыксындылар. Бер кешедән: "Бу нинди мәгарә? Ул ничек ачыла? Ни өчен бу турыда халыкка әйтәләр?" дип сорадылар. Кеше җавап бирде: "Борын заманда Фисагурис дигән атаклы бер галим булган. Ул үзенең гыйлеме белән бөтен дөньяда дан тоткан. Шул галим үлгәч, барлык китапларны җыеп бер мәгарәгә урнаштырганнар. Ул мәгарәнең ишек төбенә сакчылар куйганнар. Менә шул мәгарә ел сайын бер вакытта 3 сәгатькә генә ачыла. Анда һәр кемгә керергә, башына сыйдыра алган кадәр белем алырга рөхсәт ителә. Ләкин аннан бер китапны да алып чыгарга яки язып алырга ярамый." Әбүғалисина бу сүзләрне ишеткәч Әбелхарискә: "Менә без эзләгәнебезне таптык, ләкин 3 сәгать эчендә генә әллә нәрсә алып булмас, шуңа күрә безгә быел барлык кирәк-яракларыбызны әзерләргә, киләсе елга ел буена мәгарәдә калырга кирәк", диде. Әбүғалисина белән Әбелхарис таулар арасына киттеләр. Анда зәйтүн агачлары үсеп утыра, төрле җәнлекләр чабып йөри, төрле кошлар сайрый. Егетләр кечкенә генә тау кушы таптылар. Аны яшәрлек хәлгә китерделәр. Куыш авызын капларга зур гына бер ташты әзерләп куйдылар. Шунда яши башладылар. Әбүғалисина туганына булай диде: "Без бер елга җитәрлек азык әзерләргә тиешбез, ләкин ул азыкның күләме бик кечкенә булырга тиеш. Безнең мәгарәгә азык алып керүебезне беркем дә сизмәсен. Шулай ук без аз ашап торырга өйрәнергә тиешбез." Әбелхарис: "Безгә сусыз торырга да өйрәнергә кирәк булыр", диде. "Әйе, гыйлем алу җиңел эш түгел." Әбүғалисина белән Әбелхарис әзерләнә башладылар. Алар бик аз ашыйлар һәм бик аз эчәләр иде. Озак та үтмәде, аларның мәгарәдә ел буена ашарга җитәрлек оннары булды. Ләкин бу коры ризык, ул туклаклы түгел. Безгә онны зәйтүн мае белән кушып бавырсак ясарга кирәк, диде Әбүғалисина. Алар зәйтүн җимеше җыйдылар,
Оннан май чыгардылар. Онны май белән катнаштырып бавырсаклар ясадылар да кояшта киптерделәр. Бу бавырсаклар бик токлыклы ризык булды. Аларның берсен ашап 40 көн чыдарга була икән. Егетләр мәгарәдә яндыру өчен 1 елга җитәрлек май һәм башка кирәк-яракларда әзерләделәр. Мәгарәнең ишеге ачыла торган көн җитте. Әбүгалисина белән Әбелхарис барлык әйберләрен алып мәгарә ишеге төбендә көтеп торалар иде инде. Ишек ачылу белән эшкә кереп бер почмакка яшеренделәр. 3 сагать вакыт бик тиз үтеп китте. Мәгарәгә кергән кешеләр ашыга чыгып беттеләр. Ишек ябылды. Егетләр ут кабыздылар, аннары мәгарә эшен карый башладылар. Бу мәгарә зур икән. Анда рәттән зур бүлмәләр тезелеп киткән. Бүлмәләргә утыргычлар куелган. Стена буйларында зур шкафлар. Алар барысы да китаплар белән тулган. Егетләр укырга тотындылар. Ләкин бер-берсенең нәрсә укуы турында сорамаска сүз куештылар. Кайбер әйберләрне язып алырга да кирәк иде. Әмма мәгарәдән чыкканда язган кагазьләрен алып калулары мөмкин. Шуңа күрә алар үзләре белән суган су алып кергәннәр иде. Аның белән бик кирәкле белемнәрне язып алдылар. Суган суы белән язылган язу һич кемгә күренми, үзләре укый алалар иде. Алар утны бер вакытта да сүндермәделәр. Ширатлашып йокладылар, утны сакладылар. Ут аларга яктылык кына түгел, күпме май януына карап, елның, айның, көннең кайсы вакыты икәнен белеп тордылар. 1 ел үтеп китте. Әбүгалисина белән Әбелхарис бу вакыт эчендә күп белем алдылар. Тиздән мәгарә ишеге ачыла, 3 сәгатькә мәгарә халык белән тула. Шул арада буларга беркем дә сиздерми чыгып китәргә кирәк. Шуңа әзерләнә башладылар. Барлык әйберләрен алып, ишек төбенә килделәр. Тышта халык ишек ачылуын түземсезлек белән көтә. Эштә Әбүгалисина белән Әбелхарисның йөрәкләре дөп-дөп тибә иде. Менә ишек ачылды. Тыштан мәгарәгә халык керде. Шул ыгы-зыгы арасында Әбүгалисина белән Әбелхарис мәгарәдән чыгып киттеләр. Аларны беркем дә күрмәде. Бу вакытларда шәһәргә 2 сихерче килеп, төрле бузыклыклар эшләп йөргәннәр. Аларны тотарга теләделәр, ләкин тота алмадылар. Әбүгалисина белән Әбелхарис ел буе мәгарәдә ятып, кеше кыяфәтләрен югалтканнар, чәчләре һәм тырнаклары үскән. Аларны күрү белән шул сихерчеләр дип тотып алдылар һәм шәһәрнең патшасы янына алып бардылар. Патша тикшереп тормады, икесенең дә башларын кисәргә боерды. Аларны мәйданга алып килделәр, җәллатлар башларын чабарга әзерләнделәр. Шул вакыт Әбүгалисина Әбелхариска карап: "1 ел буе мәгарәдә белем алуыбыз менә шушындый кирәк вакытта безгә ярдәм итсен", диде дә җәллатлар күзеннән юк булды. Барысы да аптырап калды. Җәллатлар кылычларын күтәргән килеш аптырап тордылар, аннары Әбүгалисинаны эзләп киттеләр. Ыгы-зыгы белән хәтта Әбелхарисны да оныттылар. Әбүгалисина патша сарае артындагы күлгә барып төште, суга чумды һәм юк булды.